Районыбызда күпләп мәчетләр ачылуы сөенечле күренеш. Ә инде яшь буынның мәчетләргә күпләп йөрүе, дингә тартылуы аеруча сөенечле. Берничә ел рәттән балаларның җәйге каникуллары чорында Йонны авылындагы мәчеттә балалар өчен көндезге лагерь оештырылып килә. Яшь буынга ислам дәресләре бирелә. Әйтергә кирәк, елдан-ел дингә тартылучы балалар саны арта гына бара. Шушы көннәрдә Йонны авылындагы Иман мәчетендә җәйге чорда лагерьга йөргән балалар арасында Коръән уку бәйгесе уздырылды. Чараның төп әһәмияте җиңүчеләрне билгеләү генә түгел, ә чын бәйрәм рухын булдыру һәм балалар күңеленә ислам дине орлыкларын салу булды. Бәйгедә 60 бала үзара көч сынашты. Алар яшь категориясенә карап 3 номинациягә бүленеп ярышты. Һәр бала билет алып, яшенә карап, яттан Коръәнне сөйләде. Дин мәсьәләләренә, шәригать законнарына кагылышлы сорауларга җавап бирде. Коръәннең кагыйдәләрен аңлатты, Коръән китабын укып күрсәтте. Пәйгамбәр хәдисләрне сөйләде. Ярышлар белән белемле хәзрәтләрдән торган жюри әгъзалары, бер туганнар Мансур һәм Данияр Бахмановлар, Илүзә Латыпова, Зөһрә Шәйдуллина җитәкчелек итте. Алар һәр баланың сорауларына җавапларны ихластан тыңлады, үз бәяләмәсен бирде. Нәтиҗәдә 7 яшькә кадәрге балалар арасында Рахим Шакиров 1нче, Батырхан Бахманов 2нче, Әминә Әминова 3нче урынга лаек булды. 8 яшьтән 12 яшьтәгеләр арасында Кәрим Шакиров җиңүгә иреште. 2-3нче урыннарны Ислам Бахманов белән Адриан Әхмәтшин бүлеште. 13 яшьтән 18 яшьтәгеләр арасында Роберт Тилашев 1нче, Сөмбел Мананова 2нче, Эмилия Исхакова 3нче урыннарны яулады. Призлы урыннарны яулаучылар Коръән Кәрим китабы, дисбе, дини китаплар, мактау грамоталары, малайлар, түбәтәйләр, кызлар яулыклар белән тәбрикләнде. Бәйге барган арада уңган пешекчеләр Рәис Мәрдисламов белән Мөхлисә Кашапова олы казанда тәмле итеп пылау һәм шулпа пешерде. Шулай ук балалар рәхәтләнеп батутта сикереп күңел ачты, тәмле мамык ашап сыйланды. Оештыручылар чараны үткәрүдә матди ярдәм күрсәткән район эшкуарларына, мөселманнарына зур рәхмәтле. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе, Фикус Сәетов, видеоязмасы.